Гыйлем Хәйри улы Камай, танылган татар галиме, күренекле химик. Ул 1901 елның 23 февралендә Казан губернасының Тәтеш шәһәрендә йөк тиявче гаиләсендә туа. Гыйлемгә 9 яшь булганда аның әтисе үлә һәм аңа төрле авыр эшләр башкарырга туры килә. 1916-1920 елларда татар укытучылар мәктәбенә укырга керә. Җәй көннәре пристаньда эшли. 1920 елларда Кызыл армиягә алына. 1922 елда Том университетына укырга керә. 1926 елда аны тәмамлый, аннары Казанга кайтып, Казан дәүләт университетында аспирантурада укый. Шул вакыттан алып, Гыйлем Камайның бөтен тормышы фәнгә хезмәт итүгә, химия кадрлары хәзерләүгә һәм актив җәмәгать эшенә багышлана. Гыйлем Камай хөкүмәтнең иң мөһим заданияләрен үтәүче галимнәр коллективына күп еллар буена уңышлы җитәкчелек итә. Ул үзенең тикшеренүләре белән Бөек Ватан сугышында дошманны җиңү эшенә шактый зур өлеш кертә. Гыйлем Камай 400-гә якын хезмәтнең һәм 50-ләр таныклыкларының авторы. Ул 7 доктор, 40 фән кандидаты һәм йөзләрчә инженер-химиклар әзерли. Гыйлем Камай татар мәктәпләренә татарча химия китапларын төзүдә актив катнаша.